булсын. Аллаһу Тәгаләнең олы әманәтен тапшырам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле мөэмин һәм мөселман кардәшләрем. Беренче сүзләребездән башладык Аллаһ Раббыбызны мактап, салават әйтеп һәм сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән бу мәҗлескә бәрәкәтләр бирсә иде һәм кабуллардан кылса иде. Әлхәмдүлилләһ, ул да булса ни галәмәт, матур, күркәм мәҗлес җыештырылды. Әлхәмдүлилләһ, мәчетебез нурланды. Әлхәмдүлилләһ, күпме монда матур апалар, әбиләр җыелышып. Әйе, әлхәмдүлилләһ, бу мәҗлесне оештырган кешеләр чакыруына җавап биреп һәм үзебезнең монда утыруыбыз, иншалла, аралашып утыруыбыз һәм иншалла дәвамында ашавыбыз, килүебез үзебезгә нәтиҗәдә әҗер, савап Аллаһтан булыр. Аллаһ Раббыбыз үзебезгә, һәрберебезгә хәерле нәтиҗәләргә ирешергә Аллаһ Раббым насыйп әйләсә иде. Һәм җәмәгать, әлбәттә, мусульман кешенең һәрбер вакытта эш алдыннан бер максат куела, ниятләре бар. Һәм үзебездә дә бу мәҗлес алдыннан, әлбәттә, ниятләребез һәм фикерләребезгә, матур максатларыбызга таянып башкардык. Ул да булса, Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Фасалли ли раббика ванхар. Намазыңны бастыр һәм корбан чал дигән. Ты спросила, зайка. Һәм миллионлаган мөселманнар менә бу аятны укып, аның белән кулланып, димәк, аларга буйсынып, әлхәмдүлилләһ, корбаннарын чалдылар. Һәм аның өстәвенә Менә шундый күркәм мәҗлесләр оештырылды һәм оештырыла. Ул да булса, җәмәгать, бу корбан ашларының хикмәтләреннән берсе, ул да булса Аллаһ Раббыбызга шөкер итү. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребезне күрсәтү. Чөнки ислам галимнәре аңлаталар, әгәр дә мусульманның хәленә карамастан, һәрбер вакытта аның теле юеш булырга тиеш һәм сәнәдә, димәк, Аллаһ Тәгаләне мактауда. Нинди кызганыч мусульман кешенең хәле, әгәр дә анарга берәр уңыш ирешә, мал безгә килә, Яки безнең балаларыбыз, оныкларыбыз туа, өйләндерәбез, үзебез өйләнәбез, кияүгә чыгабыз һәм шатланып, әлхәмдулилләһ дип, Аллага шөкер дип, мактап куябыз Аллаһ Тәгаләне. Һәм менә бу эш аркылы Аллаһ Тәгаләнең уңышына ирешәбез. Димәк, безгә әҗер савап була Аллаһ тарафыннан. Ә әгәр дә үзебезгә ул да булса Тәкъдир буенча берәр бәла-каза, авырлык язылган яки сынау иттереп бирелә икән, мөселман кеше ул да булса, җәмәгать, түзеп булса да, сабыр итеп булса да, барыбер әйтә, Әлхәмдүлилләһ, галә күлли хәл. Ни булса да, Аллага шөкер. Ни булса да, сабыр итсәм дә, авыр булса да, нишлисең инде? Бу Аллаһ тарафыннан бирелде бит инде. Әлхәмдүлилләһ, галә күлли хәл диеп әйтеп, Шул ук вакытта да Аллаһ Тәгаләнең уңышына ирешәбез дип. Менә ни кызганыч, мусульман кешенең хәле ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ул да булса җәмәгать ни өчен мин аны әйтәм? Менә бу әлхәмд, әлхәмдулиллаһ дигән сүзнең тәфсире мәгънәсе шунда. Ә үзебез белән э, бер-беребез белән очрашканда хәлләр ничек дип әйткәндә, Аллага шөкер дип әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез. Менә шөкер дигән сүзнең мәгънәсе икән, тәфсире араб телендә әш-шөкер. Араб телендә ул да булса икән бер эш белән, бер гамәл белән бәйле. Эш белән бәйләнештә булырга тиеш. Әгәр дә шөкер итергә телисең, менә пәйгамбәребезгә сорау биргәндә, ул да булса пәйгамбәребезгә сорау биргәндә, ни өчен син төнлә намазларны укыйсың? Кеше йоклаганда әле намаз Да булганда да елап та җибәрәсең. Сиңа бит инде билгеләп куелган урын җәннәттә. Пәйгамбәребез саллаллаһу үзенең муаззина, муаззинына Билал радиаллаһу әйтә, Әйе ди, әмма ләкин мин барыбер дә шөкер итүчеләрдән булырга тиешмен ди. Барыбер миңа бирелде, әйе, миңа ул бар, гарантированный әйбер булса да, Әмма ләкин мин шөкранә кылырга тиешмен. Шуңа күрә, мусульманнар, менә безгә күпме әзме бирелде исән-саулык, әзме күпме безнең малыбыз бар. Шуңа күрә һәрбер вакытта Аллаһ Тәгалә үзебезгә биргән нигъмәтләр өчен шөкранә йөзеннән гамәлдә булырга тиеш. Менә бүгенге мәҗлес ул да булса, шөкранә йөзеннән булса иде. Аллаһу Субхана ва Тәгалә үзебезгә, үзебездән менә бу шөкер итү гыйбадәтен кабул итеп алса иде. Пәйгамбәребез вакытында ул да булса намазда булды, шөкер йөзеннән. Ул фарыз намазлар түгел, ул тәһәҗҗүд, мустахаб, аерым сөннәт намазлар булса, һәм шулай ук та уразада булды, нәфил уразада, садакасын бирде, һәм менә шундый күркәм мәҗлесләрдә булу, әлбәттә, шөкранә йөзеннән булып саналыр, иншаллаһ тәгалә. Аллаһ Раббым үзебезгә, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп яшәргә насыйп итсен. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Сез шөкер итегез миңа, мин сезгә тагын да арттырырмын. Әйе, күкләрдән яңгыр яудырырмын, балалар бирермен, мал бирермен." Әгәр дә шөкер итсәгез, җәмәгать. Димәк, шөкер итү ул да булса ике дөньяның рәхәтенә, бәхетенә ирешә алабыз менә бу гыйбадәт аркылы, шөкер итү аркылы. Аллаһ Раббым, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен дөрес иттереп танып үзебезгә, аларны, әлхәмдүлилләһ, дөрес иттереп аңлап яшәргә Аллаһ насыйп итсен. Һәм һәрбер вакытта шөкранә йөзеннән үзебезгә гыйбадәттә булырга Аллаһ Раббым насыйп әйләсә иде. Һәрберегезгә килгән өчен Аллаһның рәхмәтләре яусын. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, менә мәчет менә шулай килүебез белән, намаз укуыбыз белән, мәҗлестә очрашуыбыз белән нурлана. Чөнки җәмәгать, мәчет менә ул да булса мөселман кешенең икенче йорты булып санала. Шуңа күрә һәрберегезгә үзегезнең исән булган әни-әтиләрегезгә, балакайларыгызга, оныкларыгызга тәүфик, һидаятләр бирсен. Үзебезнең балакайларыбызның, оныкларыбызның рәхәтен күреп яшәргә Аллаһ Раббым насыйп әйләсә иде. Иншаллаһ тәгалә, җәмәгать, хәзер без бераз генә Коръән аятларын укып, догалар кылып, мәҗлесебезне дәвам итәрбез. Аннары инде теләгән кешеләр шулай ук сүзләребезне әйтеп, мәҗлес дәвамында менә шулай матур иттереп мәҗлесне алып барырбыз.